2022 ел Россия Федерациясында халык сәнгате һәм матди булмаган мирас елы. Бу ел белән һәрберебезне котларга мөмкиндер дип исәплибез. Ни өчен котларга? Чөнки халык сәнгате дигән вакытта менә бу ел рәхәтләнеп авыз тутырып татар халкы сәнгате һәм аның матди булмаган мирасы турында сөйләшер мөмкинлегебез бар. Халык сәнгате дигәндә нәрсәне уйлыйбыз соң? Сәнгать дигән вакытта әлбәттә безнең чигешләребез, ул чигешләрдәге орнаментлар, безнең күн эшкәртү һәм шушы күнгә казан җые белән мозаика эшләү. Әлбәттә, меңәрләгән әкиятләребез, тел бизәкләребез, ягъни без аларны фразеологик әйтелмәләр дибез, әдәбият теориясе белән әйткән вакытта. Әлбәттә, бәйт мөнәҗәтләребез, әлбәттә, риваятләребез, һәм инде ул гына да түгел, бала табу, бала багу, бала үстерү, гаиләдә ир белән хатын арасы, гаиләдә бала белән әтиәнинең арасы, әби, бабай, төпчек ул, төп килен, төп йорт килене, алар белән бәйле искиткеч татар менталитетын, татар яшәешен, татар акылын бирә торган, аңлата торган менә бу күренешләребез. Алар гына да түгел әле безнең бар йолаларыбыз, календар йолаларыбыз, табигатьне зурлау мөмкинлекләребез. Табигатьне зурлау дигән сүз ул һәр халыкта бар. Ләкин һәрбер халык үз җирлегендә, үз климатик шартларында үз чишмәсен, үз инешен, үз сандугачын, үз басуын, үз йырымнарын, үз агачларын зурлый. Менә бу зурлау тенденциясын, зурлау мөмкинлеген, безгә хас булган менә шушы матурлыкны без быел күңелебез белән һәрберебез барларга тиеш дип әйтә алмыйм. Ул һәрбер кешенең үз эше, үз гамәле, үз гадәте. Ләкин җирле мәдәният хезмәткәрләре, авылларда һәм шәһәрләрдә эшләүче мәдәният сарайлары, шул ук вакытта шәһәр администрациясе, шул ук вакытта мәктәп, белем бирү системасы һәм инде башка бик күп. Теге яисә бу татар милләтенең, татар йөзенең билгеләрен үзенең кәсебе иткән рестораннар, үз кәсеп иткән туристик теге яисә бу оешмалар, алар да менә бу елга бер кадәр игътибар белән килеп, һәм инде үзләренең мөмкинлекләрен киңәйтсеннәр иде дигән өметтә торабыз. Без исә татар ядкәрләре бик озакка сузмыйча сезнең һәрберегез өчен аерым курслар оештырырбыз, сөйләрбез, аңлатырбыз, нәрсә эшләп була, ничек була. Беренче карашка бөтенләй тел кирмәкләндерә торган, әйтеп бетерә алмый торган матди булмаган мирас дигән җөмлә астында нәрсә ята? Ул турда да сөйләшербез. Шуңа күрә 2022 елда татар ядкәрләре белән булыгыз. Татар ядкәрләре сезгә бу өлкәдә дә зур ярдәмгә килер. Бергә булыйк, көтеп калабыз.